Пифагор кушаматлы роботның юлдағы мажарасы Татарстан Республикасы Юхиди идарәсе юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе һәм мәгариф министрлыгы Kids Space белән берлектә әнә шундый исемдәге уникаль проект булдырды. Ул Казан шәһәренең башлангыч сыйныф укучыларына һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга исәпләнгән. Kids Space балалар шәһәрчегендә юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча таны белү квесты узды. 52 гимназияның 3-нче сыйныф укучыларына юл йөрү кагыйдәләре турында сөйләделәр. Барлык белемнәрен практикада ныгыттылар. Яшь катнашучыларның әти-әниләре дә читтә калмады. Алар юл йөрү кагыйдәләрен кабатладылар, махсус билгеләнгән мәйданчыкта тест уздылар. Считаем, что сейчас в рамках такого города это очень важно. 3-й класс ходит в школу, уже иногда отпускаем от них, чтобы знали основные правила, как вести себя по дороге в школе. Кечкенә генә шәһәр буйлап сәяхәт иткәндә бала уен аша юл хәрәкәтенең төп кагыйдәләрен аңларга һәм үзләштерергә, практикада файдалы күнекмәләр алырга мөмкин. Ул үзен юлдагы гадәттән тыш хәлләрдә дөрес тотарга, велосипедта йөрү кагыйдәләрен белергә, хәтта модельле юлда йөрергә, төрле транспорт